Hayırlı gün, hürmetli tomoshachilarimiz. Tataristan 24 kanalında turdan-tur efirda medeni oğartu tapşuva. Barıгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм, Гөлүсә Сыңгатуллина. Уйна, достым, гармуныңны, моңа ачылсын әле. Күңелләрнең кылларына ширтсен, кагылсын әле. Татар халкы тарихында лайыклы урын алган җәүһәр ул әлбәттә безнең уен коралларыбыз. Бүгенге әңгәмәбез дә шул хакта булыр. Кунагыбыз гармунчы, баянчы Булат Шәрипов. Бит ничек матур үзебезнең моңлы көйләребез, баян моңнарыбыз шулай бит булат. Миңа калса, безнең тамашачыларыбызның да шушы мизгелдә күңелләре җилкенеп куйгандыр. Һәм шушы рәвешле башланган көн әлбәттә инде уңышлы булып, матур булып үтәр. Иң беренче чиратта Булат, сезгә исәнмесез, хәерле көн дип эндәшәсебез килә. Хәерле көн, Гөлүсә. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучы тамашачыларыбыз. Сез инде беләсез, без сезне бик күптәннән көтәбез. Менә ниһаять килеп тә җиттегез. Бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Сезне күрергә без бик шатбыз. Рәхмәт бик зур. Хөрмәтле телевизор караучылар, алда әйтеп беткәнемчә, тапшыруыбыз турдан-тур эфирда бара. Димәк, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Кунагыбызга сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66. Һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8800 532 55. Булат, инде әңгәмәбезгә күчкәнче, башта сюжет карап үтәргә тәкъдим итәм. Ул инде сезнең хакта иҗатыгыз турында булыр. Бергәләп карыйк әле. Студия безнең бүгенге кунагы танылган музыкант Булат Шәрипов. Булат Хурайны үзләштерсә, тальянда, гармунда өздерсә дә, татар тамашачысы аны баянчы буларак танып белә. Аның кебекләр турында сыздырагына дип сөйлиләр. Шуннан да, Булат кулында баян аеруча да моңлы яңгырый. Музыкант эстраданың популяр артистлары Рөстәм Закиров, Ришат Фазлыахмәтов белән эшли. Аранжировка ясау белән шөгыльләнә, көйләр яза. Альберт Вәлиуллин, Руслан Кираметдинов аның җырларын башкаруы мәгълүм. Татар моңы конкурсы лауреаты Булат Шәрипов татар башкорт җырларына тизмәләре, мәҗлесләрдә бию көйләрен өздерүе белән дә мәдәниятебез сагында тора. Оста итеп, гармон һәм баян телләрен санаучы Булат Шәрипов бездә бүген кунакта. Булат, сөйләп үтегез инде. Гармон, баян телләрен ничек итеп саныйсыз? Гармон, баян телләре, инде ул безнең менә бу гармонга булган мәхәббәт, ул безнең семьядан килгән бер байлыгыбыз дип әйтик инде. Буыннан буынга күчеп баручы. Минем мәрхүм бабаем тальян гармонда бик матур уйный иде инде. Ул безгә апайым белән икебезне утыртып куя да инде кич белән теге кәефе булган чакта шул үй артында шымыртым, бала мишки, менә шул көйләрне уйнап безгә концерт куя торган иде. Димәк, апагыз да баянчы, шулай бит? Әйе, минем апам Арча педагогиятен 5 ел баян классына тәмамлады. Шуннан соң инде әтинең абыйсы, бер туган абыйсы Илсур абый гармунчы, баянчы булган инде авылда инде. Менә шулай ул безнең буыннан буынга күчеп килә торган бер байлыгыбыз дип әйтим мин аны. Менә укуыгыз турында да сөйләп үтсәгез иде. Нинди белемнәр алдыгыз? Мине менә апам шунда Арча педагогиятендә укыгач инде, әти-әни озак уйлап тормадылар. Апайың артыннан дип Арча педагогиятенә озаттылар. Әйе. Әле мин укырга кергәндә хәтерлим, анда җүнәп уйный белми идем инде. Теге как бы самоучка, нота грамотасы юк иде. Авыл көйен уйнадым, шуннан бер уйнап җырлыйсы иде. Саба минем гүзәл ягым дигән җырны уйнап, җырлап, инде мине җәлләп, ничектер шулай иттереп алдылар инде анда. Шул аннары соң алга таба инде укытучы Гасим Флорид Манирович Арча педагогиятендә бик яхшы укытучы инде. Мине сүгә торганы инде. Башлангыч чорда син Булат слухка уйныйсың, нота уйнарга кирәк. Инде мин кайтам да әнигә зарланайм. Әним әйтәм, миннән булмый икән бу баянчы. Мин кайтым әйтәм, авылда эш бетмәс. Кире китәсе килмәй. Әни инде куып җибәрә, укы дип инде. Шуннан
Мәйтәмлек сүгәләр соң әле минем мәйтәм бу инде бөтен әйбер үземнән тора. Занимация итәргә кирәк 3-4 сәгать теге үземне кулга алып инде шулай укытучыда теге тырышлыгымны күреп менә бит дип канат куйгач инде менә шулай әйбәт кенә Арча педагогиятен тәмамлап 5 ел укып бетердем. Шуннан алга таба инде Казан мәдәният һәм сәнгать университетын шулай 5 ел укып чыктым инде. Һәм бүгенге көндә иң талантлы баянчыларыбызның, гармончыларыбызның берсе буларак иҗат итә бирәсез. Шулай бит? Әй Аллага шөкер. Менә әйтеп үттегез, көненә 3-4 сәгать шөгыльләнә идек дип. Минем тагын шундый сүзләр ишеткәнем бар. Баянчылар, гармончылар менә инде укып бетергәч тә шул 3 сәгатькә якын иде шөгыльләнергә тиешләр дип. Бушыннан да шулаймы? Ну, менә минем төп эшем музыкальный 22нче музыкаль мәктәптә бит минем анда инде рәхәтләнеп киреп утырып, теге буш вакытымда уйныйм, занимация итәм. Уйнамасаң ул бит инде менә спорт шикелле, бәрбер техника югала. Шуңа күрә уйнап формада торсаң, үзеңә бер рәхәт. Менә өйдә уйныйсызмы? Юк, алай өйдә уйнарга тырышмыйм, теге күршеләрдә Уңайсыз инде балалар да әти җитте теге. Шуңа күрә мәктәпкә киреп рәхәтләнеп иркенләп уйныйм. Тынычлап, шулай бит? Әйе. Менә Булат бүгенге көндә ничә баяныгыз һәм ничә гармоныгыз бар? Гүлсә, аның хәзер дөресрәге аның бер 20 тирәсенә якын, әйе. Төрлесе гармоннар, итальяннар, саратовский гармоннар, бәләкәй гармоннар менә, баяннар бөтенесе шул 20 тирәсенә җыелады. Шулай да миңа калса араларында иң кадерлесе, иң истәлеклесе дә бардыр. Алар инде ничек әйтергә, һәрберсе минем өчен истәлекле, аларның һәрберсенең теге тарихы бар дигән күп менә әле генә уйнап утырган баяным да инде ул безнең Россиябызның атказанган Татарстанның халык артисты Рөстәм Валиевның баяны. Ул бит инде истәлекле, ул бит инде бер тарихи баян. Аңа бит инде кемнәр генә җырламаган менә. Аның энергетикасы да көчкәндер әле, әйе. Һәр күңелгә якын, ну һәрбер инструмент тагын ничектер үзенә күрә күңелгә якын дип әйтәсе килә. Менә баяныгызны кулга алып, бирәхәт итеп, матур итеп уйнадыгыз. Шулай да менә кулга баян алгач нинди хисләр кичерәсез? Бу инде хезмәткә караган кебек карашмы? Әллә инде ул сезнең өчен күңел юанычымы? Ул инде минем өчен күңел юанышы, менә ул бит инде күңел халәтендә дә карый. Төрле вакыт була бит, настроение бар вакыт, настроение юк вакыт була. Шул менә гармонны алып, ничектер тынычланасың, күңелгә рәхәт. Ну менә аны сүз белән генә аңлатып бетереп тә булмас, аның өчен баянчы булып турга кирәктер дип әйтәм инде мин. Шулайдыр. Менә сез студиябызга килеп уйнап җибәрдегез дә, үземнең дә күңелемә ниндидер бер рәхәт халәт киреп урнашты, дөресен генә әйткәндә. Рәхмәт Гөлсә. Татар күңеле миңа калса ул шундыйдыр инде. Шулай татар бит инде ул безнең җырга моңга бик гашыйк. Шуңа күрә татар күңелендә гармон, итальян моңы, баян моңы ул яши. Күңел әлеге көйләрне, моңнарны таләп итә. Таләп итә, әйе. Иштәсе килеп таләп итә менә шулай. Менә бездә бит инде гадәттә баянчыларны, гармончыларны ике төркемгә бүлеп карыйлар. Аның берсе хәвәскәр, халыкчан баянчылар, гармончылар, икенче өлеше дип әйтик, анысы инде профессионаллар. Менә бүген халык кайсын күбрәк үз итә икән? Гөлсә, мин менә берсен алып, берсен алгы планга куеп, берсен арткы планга куясым килми инде. Но шулай да укыган баянчы инде ул менә 5 елмы, 10 елмы, 15 елмы укучылар бар бит инде. Шуңа күрә ул бөтен грамотасындагы гармония дигән әйбер бар бит менә баянның сул ягы белән уң ягы аккордлары дөрес яңгырарга тиеш бит инде. Теге үзешчән гармончылар аны бик ишетеп бетерми инде. Менә шул. Но алай дагы үзлектән өйрәнгән гармончылар арасында да килеп чыга менә шундый дөрес итеп уйнаучылар. Кайвакыт ишетәсең дә, сез кая укыдыгыз дип сорыйсың бит инде. Мин укымадым, мин үзлектән өйрәндем дип менә шул теге шаккатып куясың андый. Андыйлар да булгалый. Менә бүгенге тапшыруга әзерләнгәндә шундый бер мәкаләгә тап булган идем. Моннан бик күп еллар элек Рамил Курамшинга сорау биргән булганнар икән. Бүген баянчылар популярмы дип. Һәм ул әлеге сорауга булай дип җавап биргән. Бездә уртак ул җырчы да баянчыдан абруйлырак дигән. Менә бу фикергә нәрсә дип җавап бирер идегез? Дөрестлек бармы менә бу сүзләрдә? Рамил абый Курамшинның урыны җмакта булсын. Чыннан да без бит инде баянчылар бер менә концертта карасагыз да инде иң беренче планда артистлар, без бит икенче планда бер артарак калабыз.
Шулай да миңа калса тамашачылар игътибар итә Ну, торганнар. ансы шулай. Без инде бер менә теге төрле чараларга чакыралар бит инде. Артистыз да чакыралар менә Булат гармонда, баянда уйнап китәргә кирәк дип инде. Шуңа күрә менә эшләгәндә дә аранжировкаларны заманча, ну шулай ук халыкчанлыкны югалтмыйча инде гармоннарга дип әйтәм инде. Шулай итеп эшләргә тырышабыз. Бер күзлектән караганда хәзер бит җырчылар бик күп, баянчылар алар бармак белән санарлык. Шуңа күрә 120 җырчыга бер баянчы туры килә дип әйтсәм дә ялгыш булмас. Аларга аерым игътибар да бар кебек, шулай бит. Аллага шөкер. Спрос та бар, эш тә бар. Мин инде үкенмим шушы юлдан барганыма, әти-әниемә рәхмәтлемен. Менә шулайрак. Аннан соң бит әле менә элек-электән кызлар да бит гармончыларга, баянчыларга игътибар иткәннәр. Менә монысы да инде егетләр өчен аерым бер сөенечледер миңа калса. Шулайдыр инде, шулайдыр. Аллага шөкер, тормыш иптәшем бар, 2 бала бар. Субханалла. Аннан соң баянчылар бит әле алар ничектер тыйнак булулары белән аерылып торалар. Менә безнең тапшырубызга да Наил Сәгъдиев та килгән иде, Ринат Вәлиев та, әле менә узган атларның берсендә Илфат абый Шәйхов та килгән иде. Алар менә чыннан да ничектер тыйнаклар да һәм бик талантлылар да. Шулай да менә бу сыйфат һөнәрегездә комачауламыймы? Юк, алай комачаулау дип әйтмәсем инде. Бәрбер без үзебезнең эшебезне беләбез. Тыйнак булсак тагын, ничек булса тагын менә. Аннан соң бит әлеге тыйнаклык ничектер татар егетләрен, шул вакытта кызларын бизи дә шикелләйме? Хас әйбер. Аннан соң әйтәләр бит әле, ояла белгән кеше ул матур кеше дип. Шулай. Булат, менә миңа калса шулай да гармончыларның, баянчыларның иң яратып уйный торган көйләре дә була торгандыр. Менә сезнең очракта ул нинди көйләр? Гөлсә, бу сорауга килгәндә инде мин үзем элеккеге теге моңлы, сузыбрак җырлый торган халык җырларын уйнарга яратам бит инде баянда. Ретро матур көйләрне уйнарга яратам. Хәзерге кайбер җырларны баянга бик уйнап табылмый, уйныйсы килми. Шуңа күрә элеккеге көйләр алар барсы да күңелгә якын. Менә шуларны уйнаштыргалыйбыз инде. Төп өстенлек аларга димәгәйме? Әлбәттә. Булат, менә алда әйтеп беткәнемчә, без инде сезне бик көтеп алдык. Хәбәрчебез хәтта сезнең хакта 2 сюжет әзерләде. Хәзер әйтегез, икенчесен дә карап битик инде. Әлбәттә. Игътибар экранга. Гармун, тальян, баян моңнары астында татар халкы элек-электән ял иткән, күңел ачкан, моңсу чагында хәсрәтен тараткан. Булат Шәрипов бабаларыбызның моң мирасын бүгенге көндә дә кадерләп саклаучы, яшь буынга да җиткерүче. Казанның 150-нче мәктәбе укучылары атаклы баянчыдан дәресләр алу мөмкинлегенә ия. Әлбәттә, татар эстрадасы никадәр генә заманчалашып бетсә дә, һаман да гармун баян моңнарына мохтаҗ. Моны җырчылар да, тамашачы да аңлый. Булат Шәрипов көйләренә җырлар башкаручы Альберт Вәлиуллин белән шушы хакта сөйләштек. Бүгенге көндә инде җырлый башлаганнан бирле бөтен җырларым Булатның җырлары. Инде Булат белән без 5 елдан артыграк инде дус булып яшибез. Аны күптәннән беләм, аның иҗатына карашын. Хәзер инде бүгенге көндә безнең күп җырчылар күбрәк Европа стиленә табарак китәләр. Булат инде ул халыкчанрак, татар халкына хас булган көйләр, моңнар аның җырларында чыга. Шуннан да Булат өчен татар моңы яшәү рәвеше. Егетләрнең уртак иҗат җимешләрен тамашачы ничек кабул итә икән? Яратып кабул итә. Комментарийларны да язганда, личный сообщениеларга да җибәргәндә Альберт рәхмәт бик зур җыр өчен. Алар җырлаган өчен генә мактамыйлар, җырның мәгънәле булганына, җыр язган кешесенә дә олы рәхмәтләрен белдерәләр. Әфәрин егетләр, иҗат чишмәгез һич саякмасын.
Менә бит ни кадәр җылы матур сүзләр ишеттек сезнең хакта. Һәм миңа калса булар чыннан да бик урынлы сүзләр, бер дә арттырып әйтү түгел. Рәхмәт Гөлсем. Аннан соң менә сюжетта әйтелде, сез әле көйләр дә иҗат итәсез икән. Әйе, көйләр. Менә көйләр ничек туа булат? Гөлсем, менә студияга кереп утырам да, берәр сүз авторының китабын алып, менә мәгънәле, миңа инде җырда җыр сүзендә мәгънә булу бик мөһим. Әгәр дә сүздә мәгънә булмаса, мин аңа яза мөмкин. Кереп бикләнәм, менә шул мәсәлән әйтик, авыл турында җырдый. Мин инде бөтен уем белән авылга кайтып, менә шул бөтен тыкрыкларын урап, менә ничектер шулай хыялланып, Һавасын сулап. әйе, һавасын сулап, шулай хыялланып языла инде җырлар. Менә күп кенә җырларыгызны Альберт Вәлиуллин башкара икән, шулай бит? Әйе. Менә җырларыгызны кем җырлавы сезнең өчен мөһимме? Җырларымны кем җырлавы мөһим, но иң мөһиме инде теге менә автор язганча иттереп, бөтен нотага, әйе, мелизмнарын шулай иттереп җырласалар инде, менә шуннан да теге рәхәт әйбер юк. Ага. Шул очракта иң шат кеше ул сез Әйе, буласыз, шулай бит? әйе. Ага, Булат, менә Альбертка килгәндә, ялгышмасам, аның бөтен репертуары сезнең җырларыгыздан тора, шулай бит? Әйе, Менә әйе. иң беренче җырыгыз ничек туды икән? Нәкъ менә аның өчен иҗат ителгән. Шулай бер көнне Альберт шалтыратты да гына инде Булат ди, менә яңадан сәхнәгә кайтасы килә ди, җыр яздырасы килә ди, дип чыккач инде мен әйтәм, Альберт, дус, менә шушындый җыр бар, араларга ятлар кермәс дигән, аны җибәрдем дә инде. Мен әйтәм, шушыны аранжировка эшлик, мен әйтәм, клип төшереп, телевидениегә биреп, менә шулай эшләп карыйк әле дигәч, аңа да үзенә дә җыр бик ошады, һәм Аллага шөкер, уңышлы җыр килеп чыкты ул. Менә шулай иттереп. Һәм чыннан да бүгенге көндә иң популяр җырлар исемлегендә. Ие, Аллага шөкер. Оннан соң менә миңа калса, һәрбер иҗатчының күңелендә менә мондый уй бардыр ул. Эх, менә минем җырларымны шушы артист башкарсын иде дигән. Гөлсә, андый бик уйлар белән янмыйм инде. Язган җырларны да теге рекламировать итмим, менә шул бәрбер җыр үзенең җырчысын таба инде ул. Теге шалтыратып сорасалар, җибәргәлем инде менә шулай дип. Мин теге көндә язып утырмыйм, кай вакыт килеп утырасың, менә бүген язамдыр инде, наверное, дип. Ниндидер җыр килеп чыга, но икенче көндә килеп тыңлыйсың, аны юк, бармый, теге удалить итеп атасың, менә шундый моментлар да була. Сорау буенча да язасыз. Сорау буенча да, ие. Но күбрәк инде мин менә әйткәнемчә китаптан үзем сүзләр табып, менә шулай язганы, аның Отышлырак була, Әйе. Кейдә матур, җырда матур килеп чыга. Һәм инде әзер җырларны артистларыбызга тәкъдим итәсез. Әйе. Ага. Булат, сез бит әле бик матур итеп җырлыйсыз да. Менә беренче тапкыр сезнең әлеге сәләтегезне мин социаль челтәрләр аша белеп алдым. Ялгышмасам, менә кайсыдыр артистларыбызның берсе сезнең башкаруда, хәзер инде әлеге җыр Фирдүс Тямаев репертуарында "Син онытма" җыры иде бу. Әйе, андый җыр бар. Чыннан да үзебезчә матур да, моңлы да, ничектер халыкчан дип әйтиммесең? Бәлки менә бүген безнең тамашачыларыбыз өчен дә берәр җырыгызны башкарырсыз. Гөлсә, инде мин теге Һәм ник яшереп ятасыз әлеге талантыгызны? җырларга оялам, мин дөресен генә әйткәндә, инде ул минеке түгел шикелле, ничектер теге мәктәптә укыганда баянга утырганчы инде мин башта җырлый идем, төрле конкурсларга барып, район буенча инде лауреат исемнәр алып кайта торган идем. Шуннан ничектер Арчага укырга кергәч, мин инде төп юнәлешне теге баянга күчтем, әйе. Ул җыр ничектер икенче планга калды да, инде бөтенләй төшеп калды дип әйтик. Менә шулайрак. Менә бүген безнең студиябездә башкарып үтсәгез, миңа калса әле халык сорауы буенча җырлый да башларсыз. Бик уялып. Берәр куплет булса да, менә Альберт Бик рәхәтләнеп тыңлар идек. Альберт Вәлиуллинга язган җырымны алайса башкарып китәм. Ага, шыпырт кына. Әйе. Башкарыйк әле. Әй җырлы, әлеме хисләрне ташыды, ширттерсәм күңелеңнең кылларын гафуи, җыр керде жаныма утырышы, яныма җырымның сүзләре бик сиңа багыла, моң тулыды жаныма утырышы, яныма җырымның сүзләре бик сиңа багыла.
Бұл бит искиткіш матур тауыш миңа қалса, шыннан да әлігі сәлетігізні холыққа тәқдим етерге керектір. Рахмет Гүлсе. Күтіп қаламыз. Жырларға ұяламын керек түгіліңе. Міне шундый рәхәт итеп тыңладым. Миңа қалса, біздің тамашашыларыбыз да сұқланып қарағаннардыр. Рахмет, Бигзор, рахмет. Булат, менә ни кызганы шундый рәхәт, нотада инде тапшыруыбыз ахырына да якынлашып килде. Без инде сезгә иҗатыгызда зурдан-зур уңышлар теләп калабыз. Һәр вакыт үсештә булыгыз. Һәм әлбәттә инде киләчәктә дә студиябызга килерсез дип көтеп калабыз. Алла берсә, үзегезгә зур рәхмәт чакырган өчен. Һәм тапшыруыбызны йомаклап, баян моңнары тынмасын инде безнең өйләребездә, сәхнәләребездә яңгырап торсын иде дип әйтәсез. Шулай, иң мөһиме шулай. Саубулашабыз, бик зур рәхмәт сезгә. Зур рәхмәт, сау булыгыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.